Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Белгечләр өйгә килеп хезмәт күрсәтә. Социаль хезмәткәрләр белән 89 яшьлек шәһәрдәшебез янына Эльвина Андрова барды. Машинасында 6 килограмм наркотик йөрткән, Чаллыдан наркокурьер тоткарланды. Чаллыда татар егетен сойлыйлар, ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Лилия Гатина сюжетында. Ишек аларында каратаулар барлыкка килгән, юлларны чистартканнан соң коммуналь хезмәтләр пычрак корны балалар мәйданчыкларына һәм газоннарга бушата. Бу хәл һәр комплекста диярлек күзәтелә. Машина мае, реагентлар, яшел үсентеләр һәм кешеләр сәламәтлегенә куркыныч йогынты ясарга мөмкин дип борчыла шәһәрдәшләребез. Урынга хәбәрчебез чыкты. 5401 йорты ишек алдындагы балалар мәйданчыгында пычрак кор өйме идарәче компания хезмәткәрләре территорияны чистарта башлаган. Торакчылар чистарту эшләре график буенча башкарыла, газоннарда корны вакытлыча гына калдырабыз дип аңлаттылар. План есть потихоньку. Вот сейчас по плану мы все дороги, вы уж, наверное, видите, у нас дороги все как летом вычистили. Сейчас будем потихонечку вывозить снег с газонов. В план попал 54-й. Да. Мондый хәл 5104 күпкатлы йорт территориясендә дә биредә пычрак корны балалар мәйданчыкларында гына түгел, подъездлар янына һәм юл читендә дә йөгәннәр. Невозможно пройти, там не убирает никто. Снег, всю зиму там снег по колено, с коляской не пройти. Машины как раз, где пешеходная тропа, тропинка кончается, всегда там стоят машины. А сейчас ее грязным снегом засыпали. Ну как вы там ходить с коляской, с детьми, которые вот только-только ходить начинают? Если солнышко сейчас выйдет, все растечется, все будет везде лужи, грязь, дети падают, весь в грязи, как бы неудобно. Торакчылар үсентеләргә зыян килмәсә, юл һәм газон читләрендә кор юю рөхсәт ителә ди. Автомобиль йөртүчеләр машиналарны алдан кисәтеп тә юлда калдырса, корны буш булган урынга өяргә туры килә. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллының сәүдә үзәкләренең берсендә урнашкан күңел ачу паркындагы гадәттән тыш хәлдән соң куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәтләр күрсәтү факты буенча җинаять эше кузгатылган. Исегезгә төшерәм, гыйнвар азагында 10 яшьлек кыз җәрәхәтләнгән иде. Күп санлы сынулар белән бала хастаханәгә озатылды. Прокуратура мәгълүматы буенча парк хезмәткәрләре балаларның кагыйдәләр белән танышуына инанмаган. Аттракционнарның берсендә 2 кыз уйнаган, ләкин анда бер кеше генә күңел ачарга мөмкин. Моннан тыш оешма хезмәткәрләрен хөкем ителмәү турында белешмә эшләү булмаган. По итогам проведенной проверки в адрес руководителя организации было внесено представление, по итогам рассмотрения которого одно должностное лицо было привлечено к дисциплинарной ответственности. Кроме того, прокуратура города в адрес Следственного отдела по городу Челны, Следственного управления Следственного комитета России Татарстан были направлены материалы проверки для проведения проверки по порядке 144-45 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. В связи с наличием действий иностранных лиц признаков состава преступления, предусмотренной статьей 238. Чаллыда юхуди инспекторлары 500 граммга якын наркотик ташыган наркокурьерны тоткарлаган. Nissan автомобиле документларны тикшерү өчен стационар постта туктатылган. Полиция хезмәткәрләре тикшерүендә транспортның капоты астында көрән төстәге матдәле янчык тапканнар. Тикшерү нәтиҗәләре буенча машинада 495 грамм наркотик матдә табылган. Нәтиҗәдә Чиләбедә яшәүче 30 яшьлек ир-атка карата җинаять эше кузгатылган. В настоящее время по данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 3 статьи 30, частью 4 статьи 228 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Покушение на незаконные производства, сбыт или пересылку наркотических средств, психотропных веществ или их аналогов. Өйдә стеналарда дәвалы. Демография проектын гамәлгә ашыру кысаларында узган ел республикада яши яки сәламәтлеге буенча читтән ярдәм кирәк булган кешеләргә ярдәм итү буенча комплекслы программа эшли башлады. Ул инвалидлар һәм өлкәннәр өчен стационарларны алыштыра. Сынау проекты Чаллыда да эшли башлады. Социаль хезмәткәрләр белән 89 яшьлек шәһәрдәшебез янына Эльвина Андрова да барды. Светлана Николаевна күп еллар укытучы булып эшләгән, аңа тиздән 90 яшь тула, ул беренче төркем инвалид, үзен яхшы хис итә, күп елмая. Светлана Николаевна телевизор карый, укый, кроссвордлар чишә, тик торырга вакыты юк. Светлана Николаевна электән үк бәйли. Хәзер ул кофта өстендә эшли. Бер җиңе инде әзер, икенчесен тиздән тәмамлыйчак. Я работала в школе глухих 20 лет. Сейчас пенсия. Отдыхаю. Муж умер, сын умер. Семьи не осталось.
И племянница меня сюда перетащила. Зульфия Газизова Светлана Николаевнаға инде 7 ел бойы күніне 2 тапқыр келе. Ең бірінші эш итеп құшақлашалар. Бұл өлкән яшьтәге кешеләрнең эмоциональ сәламәтлегенә уңай йогынты ясый белгеч. Моториканы яхшыртыр өчен күнегүләр ярдәмендә Светлана Николаевна янә бәйли башлаган сөйләшү дә әйбәтләнгән. Ашарга пешерәм, җыештырам, квартплаталарын түлим. Аяклары сынгач, ятты. И куллары да, аяклары да эшләмәде. Разрабатывать итә башлады. Кулларны, аякларны без соңнан утыра башлады. Безгә өлкән яшьтәге кешеләр мөрәҗәгать иткәч, без аларның өйләренә чыгабыз, аларга бөтен документларны җыярга булышабыз. Һәрбер аларның сорауларына җавап бирәбез. Мохтаҗлар медицина ярдәме дә алалар. Хәзерге вакытта 676 шәһәрдәшебез ышаныч үзәгендә хезмәт ала. Аларның 175-се сәламәтлеге буенча озак вакытлы карау проектына кертелгән. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган китап архив эше буенча Дәүләт комитеты Татарстанның Бөек Ватан сугышы елларында керткән өлеше турында китап бастырачак. Ул Татарстан барыбызда фронт өчен, барысы да җиңү өчен дигән исемне йөртәчәк. Китапта сугышчылар җиңсен өчен Татарстанның бөтен шартларны тудырганы турында хикәя, шулай ук Бөек Ватан сугышында катнашучылар белән интервью тәкъдим ителәчәк. Китап барлык мәгариф оешмаларына, районнарга һәм республиканың барлык оешмаларына бәйрәм алдыннан юлланачак. Алар туган телебездә матур итеп җырлый, оста бии һәм шигырьләр укый. Чаллыда татар егете 2020 бәйгесенең сайлап алу этабы узды. Бәйге 18-нче тапкыр Шатлык яшьләр үзәгендә үтте. Татар егете нинди сыйфатларга ия булырга тиешлеген Лилия Гатина ачыклады. Конкурс башланырга санаулы минутлар калып бара, катнашучылар сәхнә артында үз номерларын кабатлый. Инсаф Бикметов тумышы белән Балык Бистәсе районыннан мондый конкурсларда беренче тапкыр катнаша. Шуңа да дулкынлану барды егет. Татар егетенә беренче тапкыр быел катнашырга конкурска килдем. Үзем турында таныштырып үтәм бүген. Икенче турга үтсәк әгәр дә минем бию була. Бию җә шигырь сөйлим. Катнашучылар үзләре турында сөйләде, осталыкларын күрсәтте. Жюри әгъзалары сүзләренә караганда, бу бәйге милләтебезнең чын егетләрен ачыкларга, туган телне, мәдәниятне һәм тарихны сакларга ярдәм итә. Татар егете 2020 конкурсы 18-нче тапкыр рәттән үткәрелә. Оештыручылар сүзләренә караганда, бәйге елдан-ел Татарстан Республикасының төрле районнарыннан катнашучыларны кылычлый. Бүген Чаллы шәһәреннән, Казан шәһәреннән, Балык Бистәсеннән һәм шулай ук якын тирәдә булган районнардан килүче егетләребез күп. Чыннан да бу региональ проект һәм кешеләр төрле төбәкләрдән киләләр безгә. Егетләр шактый дәрәҗәдә әзерлек белән килгәннәр. Әйтер идем, арадан менә сайлап инде аларның сайлап алу турыннан финалга чыгарлыкларда бар. Матур сөйләмнәре дөрес. Матур сөйләшәләр. Шул ук вакытта композицияны матур итеп эшләгәннәр, туган яклары белән бәйлиләр, әти, әниләрен һәм үзләренең нинди һөнәргә оста булулары турында әйтәләр. Матур тавышлы егетләр бар. Конкурсның финалы 10 мартта узачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Ведущие производители мебели на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты 2020» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспо-Кама». Компания «Армада» предлагает суперакция на стальные и межкомнатные двери скидки до 5000 рублей. На теплицы монтаж в подарок. Компания «Армада». Телефон 366 39. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.